Марый халкының милли ризыклары. Сәлам сиңа, дускайым. Син Татарстанның күршесендә генә яшәгән Марый халкы турында беләсеңме? Бүген без Марый халык ашлары белән танышырбыз. Чиста кәгазь битен, төсле һәм кара карандашларыңны әзерләдеңме? Марый халкы Идел буенда яшәүче бик борынгы халыкларның берсе. Марыйлар аучылык, балыкчылыкта, урманда гөмбә, җиләк җыюда бик оста. Милли ашларында алар табигатьтән алган әйберләрне кулланган. Әйдә, башта һәр берсенә тәлинкә әзерлик. Кәгазебезгә 4 тәлинкә ясыйк. Марый халкының ашлары бик үзенчәлекле. Шундый ризыкларның берсе каман мелна. Марый теленнән аны күп катлы кыймак дип тәрҗемә итәргә була. Беренче тәлинкәбездә кыймаклар ясыйк. Кыймаклар калын булсын. Алар 3 катлы итеп салынган. Кыймакларны онның төрле сортларыннан ясыйлар. Гадәттә арыш, сулы, будай, борай оннарыннан камыр басалар. Кыймаклар пешкәч, аларны матур итеп бер-берсе өстенә ияләр дә, мичкә тыгып бер мәртәбә кызартып алалар. Әйдә, кыймакларыбызны буяп куйыйк. Ачык крән төстәге карандаш ал да, сак кына, кырыйларына чыкмыйча буя. Каман мелнадан башка Марый бәйрәмнәрен күз алдына да китереп булмый. Аларны туйларга да, Марый май чабуында да, якыннар җыелган табынга да пешереп куялар. Ә хәзер икенче тәлинкәбезгә тагын бер Марый халык сыен ясап куйык. Тәлинкәбезгә берничә ярым ай формасы ясыйк әле. Нәрсә килеп чыкты дисеңме? Бу Марый халкының милли ризыгы безнең пилмәнне хәтерләтә. Марыйлар аны подкогль дип атыйлар. Бу ризык без белгән пилмәннән бераз зуррак. Аның эченә дә бик күп төрле әйберләр салып пешерәләр. Мәсәлән, подкогыльнең итле, гөмбәле, балыклысы да була. Пилмәннәребезнең кырыйларын үрелгән бау сыман итеп яса. Пөхтә ясарга тырыш. Элек пилмән никадәр матур ясалган булса, хуҗабикә дә аш-суга шул хәтле оста булып саналган. Подкогыльне Марый теленнән Казандагы бәлеш дип тәрҗемә итәргә булыр иде. Чыннан да, суда пешерелгән кичкенә камыр ризыгына охшаган бит, әйеме? Милли йолалар буенча кунакларны каршы алганда да подкогль белән каршы алалар икән. Бу ризык гаилә бәйрәмнәрендә табын түрендә була. Ә хәзер әйдәле пәрәмәч рәсеме ясыйк. Аның рәсемен 6 почмаклы формадан башлыйк. Минем ничек эшләгәнемне кара да, артымнан кабатла. Афәрин, бик шәп. Марыйларның пәрәмәчләре төрле эшлек салып пешерелә торган бик тәмле ризык. Аны ачык өсле итәләр. Эченә баллы җиләкләр дә, ит, гөмбә, йомырка, кәбестә, яшел суган да салып пешерәләр. Син дә татлы ризыклар яратасыңдыр, шулай бит? Әйдә, минем белән берничә зур гына түгәрәк ясалы. Бу уяча, баллы десерт. Аны майда кыздырылган камыр кисәкләреннән ясыйлар. Аннан балга манып алалар. Уяча безнең бавырсак белән чәкчәкне хәтерләтә. Әмма формасы аерылып тора. Алтын су яки сары карандашыңны ал да, шарчыкларны буяп куйык. Бу сый белән бәйрәмнәрдә төрле киемнәр киеп йорттан йортка йөрүчеләрне сыйлаганнар. Һәм әлбәттә, бәйрәмнәрдә табынга куйганнар. Каралы, табыныбызда никадәр күп татлы һәм бик тә матур ризыклар барлыкка килде. Әгәр дә Марыйларга кунакка барсаң, һәр берсен авыз итеп кара. Ә хәзергә сау булып тор.